Қарайық әлі менә бу тигезсезлеккә. Монда сол ягы тапкырлаучыларга да таркатылган, ләкин уң ягында 0 түгел 5 тора. Шуңа күрә 5-не бу якка чыгарсак, функция иттереп карасак менә. Бу функция безгә уңайлы рәвештә түгел, интерваллар методы өчен. Моны тапкырлаучыларга таркатырга кирәк. Безнең монда соңгы дип әйтим, действие монда кушу. Шуңа күрә монда тапкырлаучы булсын өчен җәйләрне ачып, яңадан группировать итеп, яңадан тапкырчыга таркатырга кирәк. Ләкин бу бик уңайлы түгел. Монда җәйләрне ачуда бик узак, аннан соң тапкырлаучыга таркатырга дагы ачык түгел, ничек эшләргә икән. Ләкин нәрсә күз алдына китерә кирәк? Күрәсез, монда x-лар өлеше, менә бу x-лар керә торган өлеше бер үк төрле ике җәйдә дә. Шуңа күрә шундыйрак берәр үзлек күрсәгез, монда яңа үзгәрешле кертергә кирәк. Яңа үзгәрешле иттереп, мин астын сызыклаганны кертергә мөмкин, ләкин мөмкин бу җәй эчендәге бөтен выражениене үзгәрешле иттереп алырга мөмкин. Әйдә, мин үзем сызган сыман итеп алыйм. Бу безнең булсын t үзгәрешлесе, t үзгәрешле x квадрат алам x дип алыйк. Менә бу. Бу калсын шул тире, шул килешкенә без x квадрат минус x очраган һәрбер җиргә t языйк. t минус 1, t минус 7, кушам 5, белән кичкенә. Һәм җәйләрне ачарга да уже уңайлырак. Моны ачсак, минус 8t кушам 7, кушам 5. Һәм безнең шундый гына яхшы гына үч буын килеп чыкты. Бу үч буынның табабыз тамырларын 0-га тигезлибез. Дискриминант аша тапсагыз да була, теорем веты куллансагыз да була. Монда күренеп тора. Бусы тамырларның тапкырчыгышы 12, суммасы 8 булырга тигез. 12 тапкырчыгыш 12, безнең монда 3 4, суммасы 7 туры килми, 6 белән 2 туры килә менә. Шуңа күрә t безнең 2-га тигез яки t 6-га тигез менә. Тикшерәсез, име? Монда 2 белән 6-ның суммасы 8, тапкырчыгышы 12 туры килә. Ветлар теоремасына. Шуңа күрә монда туры ясыйбыз. Бу турыда монда тамгалыйбыз t дип. Бу безнең яңа үзгәрешле. Шуңа күрә монда килеп чыкты 2 сон, 2 һәм 6. Һәм бу интервалларда бу квадрат 3 буынның тамгаларын билгеләргә кирәк. Әгәр сезнең күз алдына парабола кирәк икән, монда безнең күңелле парабола, чөнки аның өскә карап тора торган. Бу шулай итеп сразу гына ул параболны ясап та куйсагыз ярый. Әгәр аның t квадрат алдында тискәре сон тора икән, ул безнең күңелсез парабола, име, аска карап тора торган. Вот, бу безнең өскә карап тора торган парабола. Шуңа күрә моның t күчәреннән өстәге өлешенә плюс дип куябыз, астагы өлешенә минус дип куябыз. Безгә минуслары кирәк. Безгә менә бу өлеше кирәк. Бу өлешне мин хәзер интервал итеп язмыйм, язам тигезсезлек итеп. Безнең t 2-дән зур, 6-дан кечкенә. Менә бу 2 тигезсезлек, бу система, икесе дә кулланылы, икесе дә үтәлергә тиеш бу тигезсезлекне. Шуңа күрә аны аерым система дип язам. t 2-дән зур, t 6-дан кечкенә. Менә бу шундый тыллар миңа бу тигезсезлекнең чишелеше булып тора. Ләкин t без әле вакытлы чагына аны алыштырдык. X квадрат минус x-га тигез. X квадрат минус x 2-дән зур яки x квадрат минус x 6-дан кечкенә. Менә шундый система. Бу системаны да без интерваллар методы белән чишәбез. Уң якта 0 калдырабыз. Һәм тагын бу квадрат 3 буын монда 0 калдырабыз.
Bu kvadrat üç буыннарны тапкырлаучыларга таркатабыз. Моның башта табабыз тамырларын. 0-га тигезлибез. Монда табабыз -1 һәм 2. Бусын. Монда безнең килеп чыга 3 һәм -2. Бу системаны язарга мөмкин. X кушам 1, X алам 2 дип. Монда җәйләрне ачып тикшереп карарга мөмкин. Менә килеп чыга микән бу квадрат 3 буын, юк микән? Монда X алам 3, X кушам 2 дип. Һәм һәрбер тигезсезлекне аерым турыда чишелешләрен табабыз. Һәм аннан соң табылган чишелешләрнең уртак өлешен җавапка язабыз. Монда безнең килеп чыга -1 һәм -2. Монда да параболның җәйләре өскә карап тора. Шуңа күрә монда килеп чыга плюс, монда минус, монда плюс. Безгә кирәк була плюс. Менә бу плюсларны шулай итеп буяп куям. Монда соннарны буларына карыйм, чөнки монда -2 булгач -1дән сулгарак ясыйм яны. Бу 3 2дән зуррак булгач уңгарак ясыйм. Монда шулай ук парабола җәйләре өскә карап тора. Плюс, минус, плюс. Ләкин монда безгә тискәре соннар кирәк. Шуңа күрә монда буйыбыз минус килгән өлешен. Бусын буйыбыз. Бу турылар x инде хәзер. Хәзер система булгач, бу ике турының 2 тапкыр буялган өлешен алырга кирәк. Без менә 2 тапкыр буялган өлеше менә монда бар әзрәк. Һәм менә бу якта. Аларны менә бергәләп кушабыз. Яки -2дән -1гә хәтле. Шуңа өстәп куябыз 2 белән 3 арасын. Бу безнең җавап булып чыкты инде. Шулай итеп язып куйым. Шулай итеп ясагыз, бу тулы чишелеш була. Монда мен сөйләдем сезгә татарча, ләкин әгәр сез бу чишелешкә карыйсыз икән, бу чишелеш монда бер татар сүзе дә юк, монда бер рус сүзе дә юк. Бу безнең математика теле. Рәхмәт игътибарыгызга.